Укытуысы, мәктәп директоры, язучы, журналист, Башкортстан гәзитенең баш мөхәррире. Азамат Юлдашбаев тиҫтә ялысында бернисә һөнәр алыштыра. Һәр вазифалы ла уңышка өлгәшә. Әмма бернисә ел элек ул яңа шөгыль таба. Үҙен борынгы һәм онтылып барган күн эшкәртү эшенә багышлай. Азамат Рәмил улының халыкты борынгы һөнәргә өйрәтү максатында Сибайга инде икенчегә килүе. Беренче оның әлбәттә инешелеш теоретик рәвештә һөйләшеп үткәрәк. Бүген бүген практик өлеш катнашучыларның һәр береһе күнде тотып карап, карап бүген һәр береһе нимәләр тегеп карарга тиеш. Чөнки бер көндә, ике көндә әлбәттә күнсене тәрбияләү кыен, мөмкин дә түгел. Әмма менә бүгеннән һуң уларның кемәләр бу һөнәргә алып китер, кемәләр алыкмас, табигый күренеш. Әмма бүген практик өлештән һуң күптән дә бұл ауру, бұл шир мағайын келешекке йығып қалыр. Ең мөһиме бит уларда хәрәкәткә китерү. Президент фонды грантына лайык булган күн эшкәртү остаханаһы проекты Сибайда борынгы һәм үзенчәлекле һөнәрде тергәләү максатында тормышка ашырыла. Тире, күндән эшләнгән әйберләр һәр заманда, шул исәптән бүген дә халыкта зур һораман файдалана. Әмма әлеге вакытта уны эшкәртүче осталарны бармак белән генә һанарлык. Ә инде ошондай осталык дәресләре узгару турында әйтеп торыла түгел. Улар бөтенләй юк кимәлдә. Мен неме хакшы Сибайларның бұл эшкә дәррәү бердәм тотынуы һәм кызыксынулары. Чөнки беренче курстан һуң монда килүчеләр нимәләр өйрәнеп, нимәләр белеп килгәннәр, кызыксынып килгәннәр. Икенчедән бұл эштең төп максатларының бере ул кемдәләр нимәләр өйрәтү түгел, киләчәктә кемдәләр мәшгульлек белән тәэмин итү, эш белән. Чөнки бүгенгә эшчәнлек диләр бит инде, эш юк дип. Асылда һәр кем үзенең юлын, үзенең яйын табып, бүген өендә мәркәгән остахана эшләп, я күндән, я чепрәктән, я агастан нимәләр эшләп, хатала бүген бөтә Россия, бөтә дөнья шундай мөмкинлекдә. Күн эшкәртү остаханаһы бүген үзенчәлекле һәм борынгы һөнәргә өйрәнергә теләүче һәр кемне кабул итә. Айгөл Хәмитова, Радмир Исәнгулов, Яңалыктар хезмәте.